Кеше даһи тереклегенең терәге ул, мәңгелекнең иң кадерле бүләге ул. Табигатьнең миллион еллар сайлап шарлый торган нәфис сәнгать үрнәге ул. Озын сәфәр тормыш дулкынында ул юлчы. Караңгылыктан яктылыкка атлаганда язмыш тоттырган белем утын тирә-якка таратты. Ут ялкынына бар кешене җыйнап, укытучы исемен алды. Караңгылыктан яктылыкка атлаганда язмыш тоттырган белем утын тирә-якка таратты. Ут ялкынына бар кешене җыйнап, укытучы исемен алды. Йөрәкләрне яктыртучы гыйлем, акыл дәрәҗәсен югарылыкка өндәүче остаз нинди генә дәверләрдә яшәсә дә, җилкән алып, тормыш дәрьясында гел алга йөзде. Адәмгә иң кирәк нәрсә гыйлем икәнлеген дәверләр ташы да белдереп, аһәң бирде. Яшерен хәзинә, кем таба, ике дөнья байлыгы булыр аңа. Дөньяның малы кими тоткан саен, өстенә белем сарыф иткән саен. Ходай безнең һәммәбезгә җан индергән, хәтер дигән зирәк акыл зиһен биргән. Мәңге уяу, күзле галәм үзе әйтер. Вакыт яшәш, яшәгәндә җирдә хәтер. Бабай, бөтен кеше йоклый, бер ут яна, әнә бер үзе. Нинди ут ул? Тормыш сәлле, гали затлар күз нурлары түгә, тир түгә. Укытучы торган һәрбер өйдә иң ахыргы булып ут сүнә. Ә кемнәр ул? Гали затлар. Алар кебек ничек булырга? Эй угланым, мин нәсихәт бирәм. Әйткәнемне сеңдер күңелеңә. Гали затлар булыр өчен сәламәт уй, дөрес гамәл белән мәгърифәтле яшә гомереңдә. Тарих, дөньяда иң бөек нәрсә син. Кеше
Кешелек тарихы исәпсез-хисапсыз буыннарның бәхете өчен көрәш тарихы. Еллар карван булып күченгәндә, яшь буынлы туган телендә сөйләшүче, халкын сөюче, җанга сәләтле, белемле буын тәрбияләү һәрбер дәвр мөгаллименең төп вазифасы булган. Иң зур җинаять. Сугыш елларында укытучыны сындыра, үзенә бүгә алмады. Ачлык, көч җитмәслек авыр эшләр, кара пишәтле хатлар күңелне тырна, йөрәкләргә булау салса да, белем алы туктатылмыйча, алар балаларны гыйлем нуры белән нурландырды. Рәхмәт сезгә, укытучылар. Бездән ятим калган балаларны сез сакладыгыз. Без сыйпыйсы башларны сез сыйпадыгыз. Без юатасы күңелләрне сез юаттыгыз. Без яклыйсы балаларны сез якладыгыз. Алар ятим дип калкмадыгыз. Рәхмәт сезгә. Кеше рухи көчне җиргә карап түгел, зәңгәр күккә карап алганча. Хыялга, идеалга, максатка омтылыш нәкъ менә шушы алгарыш чорына туры килә дә инде. Рухи һәм гамәли кыюның гүзәл нәтиҗәсе акыл гыйлеменең югары баскычы бар мәгариф өлкәсен чолгап алып, тарих битләрендә чагылыш таба. Чөнки ул акылга, гаделлеккә, канунга таяна. Чарасызлыктан ничек чыгарга белә. Акыл белән яшәү кешене күп тапкыр бәхетлерәк итә. Күп гыйлемле булса адәм, байдыр ул, башкалар йолдыз кебектер. Айдыр ул.
белән үлчәнә гомер, калган эзләр белән, кеше күңеленә ырлык итеп салган сүзләр белән. Бүген мәктәбебезгә 90. Азмы, күпме? Бер карасаң, аз да шикелле. Бер карасаң, гүя еллар түгел, көннәр генә үткән шикелле. Йылдызларны йылдыз дип таныткан өчен, безне билемле итим дип кайгырткан өчен, рәхмәт сиңа, мәңге яшә, туган мәктәбем, синең кочакта татыдык киләчәк ямен, туган көнең белән мәктәбем. Гасыр башы, илдә караңгылык, яктылыкка мохтаҗ көннәрдә тәрәзәләр кирәк күңелләргә, тәрәзәләр кирәк өйләргә. Йортыбыз зур, әллә кайдан балкып, дәшеп тора безне һәр көнне. Ишекләрен киереп, ачып куеп, кабул итеп ала һәр кемне. Тәрәзәләр күзләрен зур ачып, кыйналар көндә кояшта. Ни сөйлиләр алар, беләсезме? Тыңлап карыйк әле шул хакта. Бу тәрәзә көлеп карап тора, нәниләрнең бире килгәнен тыңлап тора, гүя балачакның шаярганын һәм дә көлгәнен. Бу тәрәзә үсмер чакка карый, күңелләрдә иң самими хисләр уяна. Шуңа серле икән бу тәрәзә, үсмерләргә карап юана. Бу тәрәзә яшьлек тәрәзәсе, күр син аның матур пәрдәсен. Монда матур яшьлек, тәүге хисләр. Бу хисләрне ничек онытасың? Күңелләрне алгысытып исә, тәрәзәдән кергән җылы җил. Китәр вакыт җиткән бу мәктәптән, әле генә килгән идек бит. Әнә теге моңсу тәрәзә киткәннәрне инде озата. Алар килер әле, килер монда, үтмәс әле, бәлки озакта. Бер тәрәзә сабыр гына тора, акыл җыйган ахры, көлми ул. Бик күпләрнең аңа таба карап, үтеп киткәннәрен белми ул. Ветераннар тәрәзәсе икән, шундый салмак, шундый ягымлы. Гомерләре шунда эшләп узган, тәрәзә дә шуңа акыллы. Шушы йортта укый балам диеп, үтеп китә дигәннәр. Мин дә монда укыган идем бит дип, уза бабай, уза әбиләр, уза врач, ошучы да уза, галимнәр дә уза урамнан. Һәр бүлмәдә, һәр партада шулай, һәр берсеннән берәр эз калган. Бар кеше дә галим булып бетми, хезмәт куя гади эшчеләр, пешекче дә алар, тегүче дә, чәч кисүче кирәк кешеләр. Һәр иртәдә кыңгыраулар чыңлый, тормыш кайный монда, юк тынлык. Җәен генә бераз бушап кала, булып ала бераз моңсулык. Тормыш алга бара, туктамыйча, заманага лаек көннәрдә тәрәзәләр кирәк күңелләргә, тәрәзәләр кирәк өйләргә.
Jırlap beyip көңіл aşık көңілің шындай мәлі Туған күн ұл бөліклер Һәм қанатлы тілеклер Насip болсын бәхетлі келешеклер Туған күн ұл бөліклер Һәм қанатлы тілеклер Насip болсын бәхетлі келешеклер Kütüplerle ağlasın, şoplanlıklar ağlasın Türleklerinin beylemin, tuğan günün beylemin Tuğan gün undulekler, sen kanatlı tülekler Nasip bulsun, bәхетлі келешекler Tuğan gün undulekler, sen kanatlı tülekler Nasip bulsun, bәхетлі келешекler Nasip bulsun, bәхетлі келешекler Bәхетлі келешекler Халык мәгарифенә, мәдәният тормышына күз салсаң, тоташ наданлыкка, каранлыкка тап буласың. Районның бер генә авылында да типовой мәктәп бинасы булмаган. Мәктәп, мәдрәсә дип аталганнары да бер үй, 4 почмаклы коры куыш. Ә Балтач авылында 1888 елдан башлап 2 җәмигъ мәчете эшләве. Анда Сабирҗан Сәгадетдиновның 45 ир балага сабак бирүе, Галия абыстайның кыз балалары укытуы билгеле. Бу мәктәпләр Балтасинская советская школа первой ступени дип аталган. Ey dostlarım, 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 dost işler.
ayağım çıkarı gelin. Kendi bereketler pişiririz, kırda pişken bereket. Biz kendi bulalım. Bana bereket pişkençi, yol gibi oluyor. Oydan başlıyor. Ede kavuşma Ayçik. Haydi kim başlıyor? Min birinci. Gübürgüge dürtte, durgaşı ilgin, yurtaşısı birev. Nasıl etkön o? Ne bilen oğlum bak. Biz hazır min ettim. Şiyan sabah kuyunda, gülü gülte boyunda. Min bilen. Kangaroo. Biz hazır min ettim. Kutu kutkanda bir yılan, ortadan kolun şuşa. Şuşa var deyip bırakma, olmayan ot kuşa. Min bilen, şımırkı. Tamam. Hazır mısın Aytimen? Kibar bıraktın lan. İki dey. Şahlık bile, iki day. Ene dağın, 6 day. 6'sı da 20 day. Bir şey oldu, bunu bilmek hep çıkıp day. 10 day. Yürü olur. Arada otlarını kurak direni. Diktıralar bize. Duralar babakay, duralar. Oynak. Koyalı dostlarımın sizge esmez, mezek sili. Siz isinizde kaldırırız. Çoğun beliriz. Koşsunuz kurak bilir miken? Eyleriz. Eşsiz. Samavar, nip koynu. Nip bilir. Su koynananlar. Uğrağın etkilerini sizge. Gülmeklerine nip sotu olalar. Nasıl şiirmiş? Boşka bir menenle kuru. Baba da uğrağa yaşatmayalı. Ne? Biladın, oruçlu nip şeşeli. Nip lan, oturtun kumanga. Ne? O nip basa. Min bilen, tutar. Barbarın yaşaksız, oturup durmanğa. Yarar indi bana kadar başlamışsanız, okunmasını aytayım. Nerse buylap, ottan yürüp bulmayı. Az kış buylap. Evet, tatlıda indimizi kes. Bir rahatsız iken. Bana da bunu, bana kırayla atlar. Bana da... Unutma babay, barsı da var. Babay, ben engi bir şey gidiyor mu? İşte buradaları uğraşadı bir Hazır bir şey kızım verdim. Bırak. İşlerinde bile başladı. Ben sizge ulak korarım seni. Ot, sözü başka nindi sözler bilen etkileydi. Oyğır, Olaşa, orgama, çabışkı, biye, baytal, kolum, dal, yurga. yurtak, tupar, yılkı, kamışkır. Ben sizge hazır ezrek süre otlar turunda süre tuttular. Bilesiz mi kendiniz? Otlar 30 yılga yaşınlarken. Otlarının yaşı dişlerine para bileler deyip. Böyle şu ayında dişlerine para bileler. Ot ilk diş şamatıdan ot 60 kilometre saat dizi bile şama. Her büyüklükte 2 metre yarım sikire. Ot iyi. Hayvanlarda yüreğinin ağırlığı attayken 4 kilogram yarım vacitte. Hatta böyle sabah koyda şamatı bakışamış atlarını ki hatta 8 kilogram vakat çıktı. Siz şunu bilesiz mi? Orbital vasıf yok mu? O dişlerini düz itip buraya. Ot yokundan yakışıklı. Bunu da kurgandaydı. 360 biraz kamera kuraya koyar. Yıraktan da şart kuraya.
kichkina ot turunda tag'in shunday kichkina otlar bor edi dunyoda. U otlar bilan kichkinagina. U otlar hatto itlar gibi supurlarni yertib yurganlar ekan. Mana otlarning eng zo'r dushmani siz bilmaysizdir hali. U bolqirtdir. Bir necha bolqirtni chaqsa, ot yerga mumkin. Mana aytibizlar shuni. Eng yosh kichkina otni biz nechik deb ataymiz? Men bilan qulun. Durust ular. Hazır eydeniz ekiyet sürüşür. Eydeniz! Uzun bir kızıklı söyleyeyim. Şokta, men yaşakta. Eti 15'te, uzun 15'te şokta. Resit bitsin, kırpık uşur, soyiskan soyni şokta. Bardım bu şoka, tiyadım bu şoka. La koydar şu şokta, kilip şokta. Beylediler usakka, yüzde ağalıydıklar. Dersi tipte kursakka. Evde usak yiyintende, şu itik ne zaman evi kindik diyen bula. Kursağımda doyası. Kızım, ettim bitim. Girmeyesin de şu toyam. Ol bir toy, dipse bir şert dibe olur. Söyleyeyim ben. Men jiktim urdep, gittim urlep, jiktim tışkan, şimdi bir kadar sıkkan. Şonam qabık gittim avıp, derdesi solam, çömde kolam. Nişi koydum işlerge, opturadım bit tamam. Şeyim tuzgan yazmanı söyleme. Eyde ekiyet söyleşi. Evvel zamanda yukarıda bir büyük zor dağ. Şu dağ başında bildir ki bu ekiyetli siyeriydi, şu siyer kırkı. Elek zamanda bizim avulda bulğan bir boy. Anam bulğan iki iyi. Birisi taştan, birisi baştan. Sileyim baştan? Sileyim baştan. Şundan babayla bulğan gecesi. Boy anı sokka. Sileyim baştan. Bulğan bir boy, aşağıdan bir tulma. Yok, alayım. Kulak barman de bu bir kira. Silerdim de lekin bir kısa. Bırım zamanda yaşagandı. Oğay enele iki tuğan. Birisinin ismi söyle bulan. Bir günü söyle. Bozarga gitken. Gitken. Tukta. Koy söyle kolgan. Söyleme. İyi söyleme. Koy söylemeyin. Erkek tuğanı zikna orta. Sözsüzge topta. Siz bilesizmi? Nesi? Oğlumuzga bir jin kilip geldi. Çurelimi şunda uzi boşqa mı ye? Dik şunası. O kişiге otqa diye. Otlana ve otkayına ey indirse. Bir saatte jir şitine barıp jide. Uzi kurgan Muhtar babay. Kile diyor koratında ot yanına. Olup çığa obzarından. Bir ne karta. Tondağına dirge batıp otur koyta. Geçmişsin şıgada. Korkutma kızım şu noyanlarını, şayanlarını. Molaylar, kızlar, eydeniz, berege pişken bir. Gerekirse bir berege tutar anne yok. Iyisi berekisi. Bak o. Kurbeğinde kapısından işledi. Beni engel olayları. Oy uskanım bildirek rahmetinden ilk yolunda da koyduktasın ilken. Silerge de dağlar yaratasız. Ne boş kadınlarınız var mı? Hadi şundan alın. Şırva dibette sümüydüm şırva. Şırva dibette sümüydüm şırva.
Belki siz bunu kurtarsın ha? İşte oldu indi. Ben de atlarımı karab geleyim. Duralar mıken? Yüreğimle kusalayım. Babay, Ev? çiftliğe sakarı mı? Gelirsin. Gelirsin. Sizin böyle şortlayacak gülgünlü. Gelirsin ey yazıda. Gelirsin. Yılda Мәгариф өлкәсендә үзгәрешләр тормышка ашырыла башлый. Бу авылларда 4 класслы бер баскыч башлангыч мәктәпләр ачу программасын тормышка ашыру. 1927 елда Балтачта мәктәп өчен махсус бина салына һәм тулы программа белән башлангыч мәктәп эшли башлый. Мәктәп төзү өчен җир мәйданын Балтач властының Мәгариф идарәсе мөдире булып эшләгән Файзрахман Рамазанов урынны үз бакчасыннан бирә. Балтач мәктәбенең тарихы башлангычы итеп бүген менә шушы дата 1927 ел билгеләнә. Әлеге мәктәпнең директоры итеп Арчада махсус педагогик курслар тамамлап килгән Габдулла Фаизов билгеләнә. Мәктәптә бу чорда 120-140 бала укыганы билгеле. Москва не сразу строилась, не все строилась. Слезам Москва не верила, а верила любви. Снегами запорожена, листвою заворожена. Найдет тепло прохожему, а деревцу земли. Александра, Александра, этот город наш с тобою. Стали мы его судьбою, ты вглядись в его лицо, чтобы ни было в начале, утолит он все печали. Вот и стало обручальным нам Садовое кольцо. Москву рябины красили, дубы стояли князями, но не они, а ясени листвою наросли. Москва не зря надеется, что вся в листву оденется. Москва найдет для деревца хоть краешек земли. Александра, Александра, этот город наш с тобою. Стали мы его судьбою, ты вглядись в его лицо, чтобы ни было в начале, утолит он все печали. Вот и стало обручальным нам Садовое кольцо.
тревог не прятала. Москва видала всякое, но беды все и горести склонялись перед ней. Москва не зря надеется, что вся в листу оденется. Москва найдет для деревца хоть краешек земли. Александра, Александра, этот город наш с тобою, стали мы его судьбою. Ты вглядись в его лицо, чтобы не было в начале, утолит он все печали. Вот и стало обручальным нам садовое кольцо. Вот и стало обручальным нам садовое кольцо. 1930 елда Болдаш мәктәбе терәк мәктәп статусын ала. Ул тирә-як мәктәпләре өчен үрнәк кенә түгел, аларга методик ярдәм үзәге дә булган. Ә инде 1934-35 уку елында Иске мәчет бинасында Балташта 7 еллык мәктәп ачыла. Мәктәпнең директоры Фатихов Ибниямин, завучы Баязитов Юсуф булган. Мең 1937 елда Балташ халкын якын тирәдәге авыл балаларын куандырырлык тагын бер зур вакыйга. Чөнки бу елны Балташта 2 катлы агач мәктәп бинасы төзелә. Балташ урта мәктәбенең беренче директоры Мөхәммәтов Фазыл, директор урынбасары Әхмәтов Сәйд билгеләнә.
Бүтін dünya сугышы җилләре мәктәп тормышына да үтеп керә. Укучылар эшчәнлегендә зур кыенлыклар тудыра. Балтач районыннан гына Кызыл армияга 40-тан артык укытучы чакырыла. Әйе, фронтовик укытучылар газаплы сугыш давылын уздырып сынмадылар. Үлемне җиңделәр, илгә җиңү яуладылар, туган якларына кайттылар. Алгы ут сызыгында укытучыларыбызның күбесе сугыш кырларында ятып калды. Аларның истәлекләре булып соңгы 3 почмаклы хатлары гына саклана. Bugün tongda urdi qazg'alari
әкияте сиңа таныш. Шуңа да мин каба сөйләп тормыйм аны. Хәтереңә төшерәмен, тик ахыры игътибарлы булып тыңла син. Бахрым, иртә белән иртүн таң аткач ук кулларына бүре башы салган капчык кәҗә сары урман буйлап сәфәр итте. Нәрсә языйм? Хикәям дә шунда бетте. Сизәсеңме? Әйтелмәгәч һич ни анык. Сәфәр иткән, кая киткән кәҗә сары? Син белмисең, ул да белми. Ә мин беләм, һәм шул хакта сиңа сөйләп бирәм. Кәҗә сары урман буйлап сәфәр итте. Китте булар, китте. Менә бара торгач бер көн үтте, бер төн үтте. Менә булар бер базарга барып җитте. Җәнлек җанвар, кыш-кырт белән тулган базар. Кычкыралар әле уңдан, әле солдан. Сатам! Диләр, Шидельский салам! Диләр, Шидельский булгач, өйдә олам! Диләр, гөмбә сатам, җиләк сатам, алма! Диләр, минекен ал, син аныкын алма! Диләр, бәлеш сатам, бәлеш дип тә кычкыралар. Ох итәләр, уфылдыйлар, төшкерәләр. Тамаша күп, бөтен базар шаугыр килә. Берәү җырлый, берәү бии, берәү көлә. Гаҗәпләнеп, иштәр китеп, хайран калып, байтак вакыт карап торды кәҗә сары. Шул чак әйтте кәҗә иптәш: "Дустым сарык, әйтебез бүре башы сатып карый. Сатылсак, акчабыз да булыр иде." Гадәтенчә сарык иптәш шүрли инде. Әйтә сарык: Юк, сатмы, куркам иптәш. Әйтеп карый, вакыт узар юкка, дип тә. Ахыр чиктә сарык иптәш җылашты һәм капчыктан алды булар бүре башы. Бар базарга яңгырады кәҗә тавышы. Кем ала? Без сатабыз бүре башы. Кинәт шул чак базар халкы калды тынып. Карыялар бу тарафка онытылып. Бүре башын күргәч, барсы аглар итте. Берничәсе шундук артка алып китте. Күзен шарда итеп ачкан өнсез халык шулай шактый карап тордылар телсез калып. Шунда берсе: "Качыгыз!" дип сирән салды. Дигәнче бөтен базар бушап калды. Калды ризык, калды кием, ием. Күлмәгештән кәчтем чалбар, алда кием. Кәҗә белән сарык иптәш аптырашта. Ничек килде мондый бәхет безнең башка? Мәгълүм инде, булар бик нык сөенделәр. Икесе дә өр-яңадан киенделәр. Кәҗә иптәш агыш тәпә киеп алды. Шатлыгыннан тыпыр-тыпыр биеп алды. Тамам булды сарыкның да эшләпәсе. Яраттылар эшләпәне. Нишләтәсен? Ачтылар да капчык авызын шуннан булар. Бар нәрсәне ипләп кенә тутырдылар. Аннан өйгә таба юлны алды булар, бүре башын җиргә күмеп калдырдылар. Кайда кәҗә, кайда сарык, өйгә таба. Икәү дә җырлый, атлый чаба. Атлауша бу җиңел түгел, капчык авыр. Менә бер мәл пәйда булды таныш авыл. Арып, талып, кайтып җитте булар икәү. Каршы алды хуҗа белән хуҗабикә. Сөенеште булар инде һәммәсе дә. Куанышты хәтта Акбай һәм Мәше дә. Ушбу өйдә 3 көн, 3 төн бәйрәм булды. Ашау бәлеш эчкәннәрне әйран булды. Ул табында мин дә ризык авыз иттем. Бүген бардым, кичә иртән кайтып җиттем. Сугыш чорында 1942-1944 елларда Чиста юкларыннан килгән Трутнев Иван Ермолаевич Балтач урта мәктәбендә директор була.
Ул мәктәптә тыңлы оркестр оештырган. Хәтта тыңлы оркестр уйнавы астында иртәнге физзарядка, спорт бәйрәмнәре, физкультура чаралары да үткән. Балтач урта мәктәбе коллективы авылның әдәби һәм мәдәни тормышында бик актив катнашкан.
Когда-то, в древние времена, все люди разговаривали на одном языке, и все очень хорошо понимали друг друга, жили весело и дружно. И захотелось им оставить память о себе на веки веков. И решили они построить башню до самого неба. Но Богу было неугодно, чтобы люди добрались до неба. Чтобы прервать их работу, Он смешал язык людей, и они перестали понимать друг друга и не смогли больше строить башню. Потом Бог рассеял людей по всей земле. Эй, туган тел, эй, матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәя сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмем белән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Эй, туган тел, синдә булган иң элек кылган дугам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм-әнкәмне ходым. О, язык родной, певучий, о, родительская речь, что еще на свете знал я, что сумел я уберечь. Колыбель мою качая, тихо-тихо пела мать. Подрастая сказки бабушки, я начал понимать. О, язык мой, мы не вечно неразлучные друзья. С детства стало мне понятно радость и печаль твоя. О, язык мой, как сердечно я молился в первый раз. Помоги мне, шептал, помилуй мать, отца, помилуй нас. Oh, beloved native language, oh, enchanting mother tongue, you enabled my search for knowledge of the world since I was young. As a child, when I was sleepless, mother sang me lullabies, and my grandma told me stories through the night to shut my eyes. Oh, my tongue, you have been always my support in grief and joy, understood and cherished family since I was a little boy. In my tongue, I learned with patience to express my faith and say, oh, Creator, bless my parents, take Allah my sins away. И туган тел, и матур тел, әнкәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Мин бөек татар илендә туып үскән татар кызы. Вак булса да чишмәм кушыладыр шул манына Болгар иленең. Горурланам татар моңы тыңлап, җырлап үскән татар кызы мин. Тукай шигырьләре илһамым, Сәйдәш көе минем өчен һәм ислам динем, тере кыйбламның
Тик шулай да, ничә генә тел белүгә карамастан, туган телем өчен җан атармын, татар бәхте өчен җан атармын. Гәрчә, кочагым җитсә, бөтен җирне кочып алыр идем дә, барлык явызлыклардан да саклар идем. Телебезнең сафлыгын, рухи хәзинәбезне киләчәк буынга яраткан укучыларың янәшәсендә җиткерерлек милләт җанлы укытучы итеп тоям мин үземне. Рәхмәт. Елның 15 августында Балташ урта мәктәбенә директор итеп Гыймадиев Фарзетдин Гыймадиевичне билгелиләр. РСФСРның атказанган укытучысы, халык мәгарифе отличнигы, хезмәттәге батырлык өчен медале, почет билгесе ордены, күп кенә мактау кагазьләре иясе Фәрзи Гыймадиевич мәктәп директоры булып 22 ел эшли. Ул эшли башлаган елларда хуҗалык эшләре шактый артта калган була. Мәктәптә ашханә салдыру, утын әзерләтү, хөкүмәт карары белән производствога өйрәтүле гомуми 11 еллык укытуга күчү, аңа база булдыру, 20 киловаттлы электр станциясе алып, Балташның Комсомол, Тукай һәм Нариман урамының бер өлешен һәм җәмәгать оешмаларын яктырту, чит авыллардан килеп укучы балалар саны арту сәбәпле интернат төзү, мәктәпкә яңа бина салдыру, укытучы һәм техник хезмәткәрләргә йортлар төзүтү, һәммәсе Фәрзи ага Гыймадиевның үз эшен намус белән башкарган директор икәнлеген раслый. Мәктәп республикада беренчеләрдән булып, кабинетларга йөреп укыту системасына күчә. Барлык фәннәр кабинетлар булдырыла. Үзенең ныклы таянычы булган урын басарлары белән оста эш оештыру мәктәп данын республика, Рәсәй күләмендә дә бар яктан да таныта.
җилкенде. Җиде күккә менеп киттем. Бишләремне күргәч, өнием дә хуштан язды. Бишле күргәнне белгәч. Вальдылга чапты сеңлем, әти идәнгә аваш. Дәвәнем чыгып чапты, ике күзе акайгач. Миңа нәрсә? Миңа кызык. Бишлене бит мин алдым. Идегеләр шуны күреп, бөтенләй телсез калды. Аңламадым, әллә инде бишле күрмәгәннәрме? Укытучылар артыннан шабып йөрмәгәннәрме? Әллә инде укыганда бишле алмаганнармы? Көндәлекләргә куйдырып, хошмактанмаганнармы? Аңламадым бузыкларны, нәрсә куркытты икән? Әллә инде үзем куйган олы бишлеләр микән? Мең 1985 елда Татарстанның атказанган укытучысы Ишмуратов Уран Мустафа улы директор итеп билгеләнә. Бу вакытта мәктәптә меңнән артык бала укыган. 2 ел дәвамында 2 смена эшли. Барлыгы 45 сыйныф һәм йөзләп укытучы һәм тәрбияче хезмәт куя. Балаларны 6 яшьтән укырга алу, һөнәри хезмәткә өйрәтү, 80% чыгарылыш укучылары вузларга укырга керә башлау шушы чорга туры килә. Мәктәптә физкультура дәресләрен тиешле итеп үткәрү өчен бөтен шартлар да тудырылган була. 3 спортзал җиһазландырыла, стадион һәм тир булдырыла. Укучы балалар өчен дәресләрдән соң төрле секциялар эшли. Хоккей, җиңел атлетика, чоңгы, волейбол, баскетбол, футбол, көрәш һәм туризм. Уран Мустафа улы Ишмуратов директор булган елларда башлангыч сыйныфлар өчен яңгырма төзелә. Мәктәп яхшы эшләгәне өчен автобус белән бүләкләнә.
Телгеш, телгеш, телгеш Кызарып бешеп алар Тирелері булып алар Балашак ярында калар Бакчаларга йөгереп чыга Әткәм жыядыр балар Әше дия әткәм Улыңнан балан кабан Бакчаларга йөгереп чыга Әткәм жыядыр балар Әше дия әткәм Улыңнан балан кабан Yıllar uzgan idi Özünde təmir xaman En tatlısı bulgan iken Əngəm qulundan balan Boğçalarga yugurub çıgan Əngəm jıyadır bulan Əşi diyedi əngəm Qulundan balan qalan Boğçalarga yugurub çıgan Əngəm jıyadır bulan Я бы от тебя улетела И будто бы волнами Мы с тобой разбила скалы И за закрытыми окнами я осколки наши искала И будто бы в пропастях тянут твои глаза Если б не гордость, мы могли все вернуть назад Но могли бы друг друга спасти Лишь сказав прости Лишь сказав прости меня И не отпустить, и не потерять тебя Лишь сказав прости Лишь сказав прости меня И не отпустить, и не потерять тебя Будто бы пулями, но тебя не задело Ты стоял между дублями, то, что я так не хотела И будто бы сонными мы придумали этот мир Но веками холодными не согрей, что ты уже отпустил И будто бы в пропасть так же тянут твои глаза Если б не гордость, мы могли все вернуть назад Будто тонули, но могли бы друг друга спасти Лишь сказав прости Лишь сказав прости меня И не
яңа үзгәрешләр, үзгәртүләр, реформалар. 1997 елда Балташ урта мәктәбе үзгәреш чоры кичерә. Мәктәп директоры итеп Закиев Вакыйф Мансур улы билгеләнә. Вакыйф Мансурович кешеләрдә игелек һәм гаделлекне өстен күрә. Ул чорда язучылар белән очрашулар Балташ урта мәктәбендә матур традицияга әйләнә. Укытучылар көче белән әзерләнгән район, республика күләмендә күп кенә ачык семинарлар үткәрелә. Укучылар Рәсәй, республика күләмендәге фәнни-гамәли конференцияләрдә катнашып чыгышлар ясый. Мәктәпкә яңа спорт инвентарьлары, китапханәгә фәнни, методик, энциклопедик, матур әдәбият алуга зур игътибар бирелә. Вакыйф Мансур улы җитәкләгән чорда мәктәпкә 2,451,000 сумлык капиталь ремонт үткәрелә, 1,70,000 сумлык мебель алмаштырыла. 3 ел мәктәптә эшләү дәверендә ул коллективта ата-аналар арасында абруй казана. Şek yalnız idim, şek tazalap idim, su yanında uzgen dallarını. Ola şişmelerine, bilmem işlerine, taşılap gide anamalarını. Gidem tuğanı yoktan, şitten de bir tapmam. Yaşardın beni canlı dilegeler. Jırgın sizini kapta, jırgın tuğanı yapta, oyunlarım bilen bilgeler. Jırgın sizini kapta, jırgın tuğanı yapta, oyunlarım bilen bilgeler. Yıllar idi, yıllar idi, onların ima tuğan diyerdik. Eğer gitsen ağlar, yendiler dağlar, gide şekerler imdani yerdik. Sen tuğanı yoktan, sen de bir kapam, yaşardın yine canlı dilegeler. Jırgın sizini kapta, jırgın tuğanı yapta, oyunlarım bilen bilgeler. Busken şuşu, jirin gilir kışı, giderge diplekin ağrılmam. Ayrı satılıklarım, satıp saçlarım, giyermezler tuğan yağımdan. Gitsem tuğan yoktan, cidden de tapmam. Yaşardın beni canlı dilegeler. Jırgın sizini kapta, jırgın tuğanı yapta, oyunlarım bilen bilgeler. Sen tuğanı yoktan, şitende bir tapam, yaşardın beni canlı dilegeler. Jırgın sizini kapta, jırgın tuğanı yapta, oyunlarım bilen bilgeler.
Jırdım sizi toptağa, jırdım tuğanı yaprağa. Oyunlarım güler bir geler, oyunlarım güler bir geler, oyunlarım güler bir geler. 2001 yıldan mektepning direktori itib Şihabetdinov İlsur Mansur ulu bilgilenə. Bu şırda mektepning özünün яңа tradisiyalari barlıqqa kile. Elekkigileri tağında komilleşe. İlsur Mansur ulu Şihabetdinovның alıştırgısız yardımçıları, oku terbiye boyunca direktor orunbasarları özleri koygan maksatlarına doğrılıklı bulup, barlıq tür şaralarda da aktif katnaşıp, mektepnin tecrübesini topladılar, oңышларга ынтылып yaşadılar, yaulagan urlerini saklap kalıda bik köp köş koydular. 2005 yılda Baltaş Umumi Orta Bilim Mektebi rayonun en yaxşı mektebi bulup tanılsa, 2006 oku yılında Tatarstan'ın en yaxşı mektebi ismin yauladı. 2008 yılda Mağarif Üstünlükli Milli Proyekti kısalarında mektebimiz 1 milyon so'mlik grantga ие buldu. Bu Baltaş Orta Mektebining bik zor jingui idi.
Балташ урта мәктәбе районыбыз тарихында тирән из калдырган, бай тарихлы, Балташыбызны республика, ил күләмендә танытырлык галимнәр, күп шәхесләр биргән мәктәпләребезнең берсе. Бер гасырга якын тарихы булган мәктәпнең горурланып искә алырлык үткәне, күпләргә үрнәк үлге булырлык бүгенгесе бар. Балташ урта мәктәбендә бүгенге көндә 672 укучы белем ала. Укучыларга белем һәм тәрбия бирүдә 64 педагог хезмәт куя. Мин белгән бердән-бер матурлык ул сәламәтлек дип әйткән немец шагыйре Генрих Гейне. Безнең мәктәптә дә төп максатларның берсе укучыларның сәламәтлеген саклау һәм ныгыту буенча үзлексез эш алып бару. Быелгы уку елында иң зур куанычыбыз Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сибгатуллин һәм районыбыз башкарма комитеты ярдәме белән мәктәбебез 5 уен һәм спорт мәйданчыклы булды. Булар волейбол, баскетбол, тренажер һәм уен мәйданчыклары. Мәктәбебез замана белән бергә атлап барырга тырыша. Елдан-ел сыйныфлар һәм коридорлар мәгълүмати күрсәтмә стендлар белән баетыла. Балаларның, хезмәткәрләрнең тормыш куркынычсызлыгын саклау максатыннан мәктәпкә куркынычсызлык пульты һәм төрле урыннарны күзәтеп тору өчен видеокамералар урнаштырылды. Файдан ук сез мәктәбебезнең төрле бәйгеләрдә, спорт ярышларында яулаган уңышлары белән таныша аласыз. 2013 елда мәктәпкә федераль программа кысаларында капиталь ремонт уздырылды. Мәктәптә заманча җиһазландырылган 55 класс кабинет эшләп килә. Интернет челтәргә тоташтырылган информатика бүлмәсендә укучылар өчен компьютерлар бар. Һәр фәнне югары белемле, кызыксынучан, һөнәри бәйгеләрдә үзләрен күрсәтә алган мөгаллимнәр укыта. Укучылар киләчәктә нинди һөнәр алачакларын уйлап, бигрәк тә химия, инглиз теле, физика фәннәрен кызыксынып укыйлар. Төрле конкурс, бәйгеләрдә катнашалар. КНИТУ, КАИ уку йортлары уздырган республика күләм бәйгеләрдә безнең укучыларыбыз үзләрен курыкмыйча сыныйлар. 8нче сыйныфтан тормыш иминлеге нигезләре фәнен өйрәнә башлыйлар. Практик дәресләрне укучыларыбыз аеруча яраталар. Ярышларда теләп катнашалар. Форпост, Зарница кебек хәрби спорт ярышларында безнең укучыларыбызның уңышлары сөенерлек. Укытучыларыбыз һәр вакыт алдынгы технологияларны өйрәнәләр. Сингапур, БИС укыту системасын теләп кулланалар. Мәктәбебез һәрдаим яшь кадрлар белән дә баетылып тора. Биология фәнен яратып укучылар киләчәктә күбрәк табиб һөнәрен сайлыйлар. Һәм күзәтүләрдән күренгәнчә укучыларыбыз бер дә ялгышмыйлар. Укучыларның буш вакытларын файдалы уздыру өчен мәктәптә уңай шартлар тудырылган. Күп санлы түгәрәкләр эшләп килә. Картинг, радиотехника, авиамоделирование буенча бәйгеләрдә катнашалар һәм сынатмыйлар. Безнең мәктәбебездә юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү өчен махсус кабинет бар. Укучылар һәр өлкәдә үзләрен сынап карарга яраталар. 1-11 сыйныфларга хәтле әлеге бүлмәдә рәхәтләнеп шөгыльләнерлек шартлар тудырылган. Шахмат түгәрәгенә йөрүчеләр укучыларыбызда ярышларда уңышлар яулыйлар. Бала чакта китап укудан да күңелле нәрсә юктыр. Китаплар зур тормышка әзерләүче дусларыбыз. Китапханәнең уку залы, китап саклау бүлегенең зур якты булуы эшчәнлек өчен уңай йогынты ясый. Тагын зур куанычыбыз, мәктәбебез быел яңа ашханәле булды. Якты, иркен, заманча җиһазландырылды безнең ашханәбез. Мәктәбебездә 2 шәфкать туташы заманча медпунктта хезмәт күрсәтәләр. Гигиена, режим, сәламәтлек өчен пропаганда алып бара безнең шәфкать туташларыбыз. Җылы, йомшак мөгалләмәләре өчен укучыларыбыз да бик ярата үзләрен. Зур горурлыгыбыз мәктәп музее.
Биредә мәктәп тарихы, борынгы тормыш көнкүреш җиһазлары, мәктәп тарихына бәйле булган күренекле шәхесләребез турында мәгълүматлар урын алган. Музейга экспонатлар туплауда үзебезнең укучылар, әти-әниләр, хезмәткәрләр зур көч куйды. Ветеран укытучыбыз Нахсун Мөхәммәтҗанов һәм рәссам Тахир Ильясовның хезмәте бәяләп бетергесез. Мәктәптә форпост отряды эшләп килә. Укучыларыбыз җиңү парадында горур атлыйлар. Халкыбызның гадәт йолалары, бәйрәмнәрендә ярата укучыларыбыз каз өмәсе күренеше белән Тинчурин сәхнәсендә дә балкыды алар. Барабанчылар отряды районыбызның горурлыгы. Күбесе безнең мәктәп кызлары. Күп бәйрәмнәрдә сәхнә түрендә алар. Район сәнгать мәктәбенә йөрүче укучыларыбыз Созвездие йолдызлык фестивалендә дә җиңү яуладылар. Туган көнең белән синең, тулган сиңа бүген 90. Тыныч картлык теләр идем, безнең кебек кеше булсаң. 90 еллык тарихың бар, гаяр егет син мәктәбем. Яшнәп яшәр яшьлегеңдә сыкланырлык бар эшләрең. Бәйрәм белән мәктәбем, котлы булсын туган көнең. Юбилеең белән котлап җыелганнар дуслар бүген. Асырга киң еллар аша килер, сезгә эндәшәм. Ан белемле, тәрбияле булып, яши белегез сез, кешеләр.
Hayırlı kеш, hürmetli rayondaşlar, Балташ Урта мектебі коллективі, келген тамашашылар. Мына біз бүгін районымызда ең зор һәм ең күчле, өзіне генә хас болған традициялары болған зор күчле мектеп коллективінің 90 yıllık юбилейіне bağışlanған ижад концертін қарадық. Балалар да, оқытушылар да, ұйыштырушылар да бик нык тырышканнар, бик күркәм, көңелле тамаша кылдык. Барысы өчен дә хөрмәтле Балташ коллективы, сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә сезгә эшегездә бигрәк инде балаларга тырышып укырга, укытучылар коллективына яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә армый, талмый хезмәт кылуларын теләп калам. Фурсаттан файдаланып барыгызындагы коллективны шушы мектеп коллективында білім һәм тәрбие алған кішілеріне, шулай гында ветераннарны Балташ орта мектебінің 90 yıllık юбилейі белән айдар құттыйм. Һәммәгезгә саулык, сәламәтлек, эшегездә зурдан-зур уңышлар теләп калам. Инде фурсаттан файдаланып, әле генә башланып киткән яңа 2018 ел белән һәммәгезне кайнар туктарга рөхсәтегез. Инде яңа ел илебез өчендәге, республикабыз, районыбыз өчендәге уңышлы ел булсын иде, игелекле ел булсын иде, һәм инде бәрәкәтле ел булсын иде. Шулай ук bu yılғы ел барыбызда белгәнебезчә инде сәяси яктан да бик җаваплы ел. Барыбызда белгәнебезчә 18 мартта безнең Россия президент сайлаулары көне билгеләнгән. Шушы политик вакыйгада инде Балташ районы халкы да бердәм катнашып, инде лайыклы кандидатка үзенең тавышын биреп, киләчәккә, алдагы елларга үзенең инде юлын билгеләр дигән ышанычта калам. Тагын бер кат сезне шушы матур бәйрәм белән һәммәгезгә саулык һәм сәламәтлек